Камыр батыр. Татар халык әкияте. Борын-борын заманда кәҗә команда әби-бабай тумас борын әти белән икәү генә торган чагында бар иде ди бер карт белән карчык. Аларның балалары юк иде, шуңар кайгылары бик зур иде, ди. Бер заман болар исәпләделәр, уйладылар да, камырдан бер бала сыны ясап куйдылар, ди. Әби чыгып китте, бабай чыгып китте, ди, утын ярырга. Керсәләр, исләре китте, акыллары таралды. Камыр сыны малай булып, кәҗә бәтиләре белән чабышып уйнап йөри, ди. Камыр малай төн үсә, көн үсә, ай үсәсен көн үсә, ел үсәсен ай үсә, ди. Бабай ясап бирде, ди, моңа шартаяк. Малай бер таянган иде, ди, шартаяк шарт итеп сынды, ди. Төшеп китте, ди, бабай тимерчегә. Ясатты, ди, моңа тимер шартаяк. Малай бер көнне урамга чыга, бер малайның аягын сындырып керә. Икенче көнне урамга чыга, икенче малайның муенын сындырып керә, ди. Шуннан соң авыл халкы җыелып бабайга әйтәләр, Малаең малай төсле түгел, балаларны имгәтеп бетерә, теләсәң кая куй, диләр. Чыгып китә, ди малай дөнья гизәргә. Ай китә, ел китә, бер саплам җир китә. Барып керә, ди бу малай кара урманга. Очрый моңа аягын тышаулаган бер кеше. Камыр батыр сорый моннан, Нишләп тышауладың бу аягыңны? ди. Теге кеше әйтә, Миңа болай да таманга туры килә әле. Аягымны ычкындырсам, мин күккә очам, минем арттан кош-корт та очып китә алмый, ди. Камыр батыр моны үзе белән ияртеп китә. Баралар, баралар, бара торгач, очрый боларга борын тишеген бармагы белән кысып утырган бер кеше. Камыр батыр сорый моннан, Нишләп болай борын тишегеңне кысып утырасың, ди. Теге кеше әйтә, Миңа болай да таманга туры килә әле, ди. Югыйсә дөньяда зилзилә куба, бер борын тишегем белән өрдереп җибәрәм дә, биш ташлы тегермән әйләндерәм мин, ди. Камыр батыр моны да үзе белән ияртеп китә. Баралар болар, баралар, ди. Очрый, ди, боларга эшләпәсен кырын салган ак сакаллы бер бабай. Камыр батыр сорый моннан. Нишләп болай эшләпәңне кырын салдың син, ди. Теге бабай әйтә. Миңа болай да таманга туры килә әле, ди. Мин эшләпәмне туры кисәм, күз ачмаслык буран чыга. Басып кисәм, җир йөзенә 250 боз ката, ди. Камыр батыр монысын да үзе белән ияртеп китә. Баралар, баралар болар. Очрый, ди, боларга ук төзәп торучы тагын бер кеше. Камыр батыр сорый моннан. Нәрсә атасың син, ди. Ул төзәп торучы әйтә. Әнә күрәсеңме теге тауны? Шул тауның кабыргасында моннан 60 чакрым җирдә бер чебен утыра. Шул чебеннең сул күзен атып чыгарам, ди. Камыр батыр моны да үзе белән ияртеп китә. Тагын китәләр. Бер авык баргач, очрый боларга туфрак белән уйнап утырган сакаллы бер кеше. Камыр батыр моннан сорый, Нишләп болай утырасың, ди. Сакаллы кеше әйтә, Бу яктан сугам, бу якка тау өям. Бу яктан сугам, бу ягыма тау өям, ди. Камыр батыр монысын да үзе белән ияртеп китә. Барып җитәләр болар бер байга. Сорыйлар байның кызын. Бай бик кире була, терле хәйләләр кора. Минем кызым бай кызы, ди. Патша кызыннан ким түгел. Синдәйләргә тиң түгел, ди. Әйдә, миннән булсын яхшылык, ди. Йөгерешчемне узсаң, бирсәм бирермен инде, ди. Китәләр йөгерешкә. Аягын тышаулаган егет 60 чакрым җирне бер-ике сикерүдә барып җитә дә, бай йөгерешчесе килеп җиткәнче дип, тау өстендә йоклап китә. Байның йөгерешчесе йөгереп мәйданга якынлашып килгәндә, теге һаман йоклап яткан була. Камыр батыр әйтә, Ай-һай, ди, бай малае җиңә бит. Ат әле тегеңәр, ди. 60 чакрым чебеннең сыңар күзен атып алучы кеше атып җибәрә. Йөгерешченең колак яфрагын чеметтереп ала. Йөгерешче уянып китә дә, мәйданга бай йөгерешчесеннән дә алданрак йөгереп килә. Хәзер бай алай итә, болай итә, боларны алдап чуен мунчага яба. Әрдәнә-әрләнә утын өйдерә, ут төртә, боларны яндырып үтермәкче була. Болар мунча эчендә пешә башлыйлар. Камыр батыр бабайның эшләпәсен туры кидерә, мунча эчендә күз ачмаслык буран кузгала. Алай да пешә башлыйлар болар. Камыр батыр бабайның эшләпәсен батырыбрак кидертә дә, мунча стенасына 2,50 боз ката. Икенче көнне бай мунча ишеген ачып җибәрсә, ботын чабып шак ката, барысы да исән-сау. Камыр батыр әйтә бу байга, Башымны катырма инде, ди. Алыштанмы, салыштанмы, ди. Алыштан да булыр, ди бай, салыштан да булыр, ди. Минем сиңа бирә торган кызым юк, көчең җитсә алырсың, ди. Китте алыш, китте салыш, шундый алыштылар, шундый салыштылар, ди. Тигез җирләр түмгәк булды, түмгәк җирләр тигезләнде, ди. Көн сугыштылар, төн сугыштылар, кич сугыштылар, бик озак сугыштылар, ди. Бер борын тишеге белән эрдереп, биш ташлы тегермән тарттыручы кеше борын тишеген сызгырттырып җибәрә дә, байның 20 кешесе очып китә. Туфрак белән уйнаучы бер яктан сугып җибәрә, 30 кеше күмелә, икенче яктан сугып җибәрә, 40 кеше күмелә, ди. Камыр батыр күсәге белән бер селтәнә, әллә нихәтле кеше кырылып бетә, ди. Бабай түзә алмаган, кызын бирергә булган. Кызны Камыр батырга биргәннән соң, 30 көн уен итеп, 30 көн туен итеп, тумаган ала биянең итен пешереп, бик каты сыйланганнар, ди болар. Туйларында мин дә булдым. Аш-суның чиге юк, бәлешләрнең төбе юк, мичкә-мичкә бал куйганнар, үзләре чүмеч белән чумыралар. Ә миңа сабы гына эләкте.